Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, карагыз әле, нәрсә булган монда? Алмагач харап булган. Әйдәгез туктап алыйк әле. Карагыз. Нәрсә булган? Менә моннан сынып төшкән. Һәм менә монда кадәр карагыз. Күпме моның алмалары? Күпме алмалары? Әрәм булган харап. Бу ботаника бакчасы. Үсемлекләр, bütün агачлар, инсирәкләре шушында. Карагыз, бу бит әле шундый матур урам. Монда тегендә дә тезелеп киткән алма агачлар. Аның әле алмалары карагыз нинди эре, шундый мул. Ләкин мескен менә нәрсә килеп чыккан аның белән. Нәрсә эшләтеп буламыны яңадан бәйләп буламы икән, булмый микән? Кызганыч инде. Карагыз нинди. Цунамилар турында сөйләделәр Камчатка якларында. Ләкин безнең Мәскәү якларында андый куркыныч җилләрнең булганы юк. Аның бит әле тагын бер ягы исән калган. Менә шушы исән калган ягына һәм гомумән агачка исән сау киләчәк тормыш